Әлфия Авзалова исемендәге халыкара конкурска йомгак ясалды. Лауреатлар гран-при иясе игълан ителде. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан Әлфия Авзалова фестивале конкурсының көндәлеген әзерләде. Әлфия апа нәкъ үзе җырлаганча әкрен генә сиздермичә матур картайды. 4нче яшьлеген кичергән чорда да сәхнә тутырып тамашачысы каршына чыкты. Әнә шул тамашачы мәхәббәте, халык мәхәббәте аның гомерен озынайтты. Әлфия үзе бөтен дөньяны урап чыкты дисәк тә ялгыш булмас. Үзе барып җитә алмаган җиргә моңы, җырлары барып иреште. Ул үзенең дәртле, мәгънәле моңлы җырлары белән җир йөзенә сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштереп, рухларын ныгытып торды. Әлфия җырны җырлап бирә белә иде. Бу әйтергә кирәк сирәк талант һәм аны сүз беләгенә аңлатып та бетереп булмый. Җырның тәмен, кадерен белеп, моңы түгелмәслек итеп үз йөрәге аша җиткерә ала иде. Әлфияның гомере җырлап узган гомер. Әйе, Әлфия апаның җырлап узган гомерен хәтерләүче буын әле без. Олай гына да түгел, Салават Фәтхетдинов Әлфия апаны әнисе кебек якын күреп, исән чагында кадер-хөрмәт күрсәтеп калды. Ай рәхмәт сезгә. Җырлагач, шулай җырларга кирәк. Яшәгәч, шулай җырларга кирәк. Кара халыкны. Артист өчен беренче мәртәбә сәхнәгә чыгу кебек үк сәхнәдән китү чоры да сынауга тиң. Гомер көзе Тукай язганча ачы да, Пушкинныкы кебек алтын да булырга мөмкин. Шөкер, Әлфия апа ул яктан да бәхетле. Бер гомер аз сине яратырга. Бер гомер аз. Малай тапкан хатын уңган хатын, бәхетлесе кызны бакканы диләр. Әлфия апаның белгәнебезчә 2 кыз, Гүзәл белән Зөлфия. Әлфия Авзалова иҗатын һәм истәлеген мәңгеләштерү өчен алар башлап йөри. Башкарылган кадәр эшләрдән Әлфия Авзалова яшәгән йортка мемориаль такта куелды. Китап нәшер итеп халыкка тәкъдир ителде. Урам исеме бирелде, үзәк ачылды. Әлбәттә, урам исеме Әлфия апа аяк басмаган җирдә түгел, Казан үзәгендә бирелсә, мантыйкка күбрәк туры килер иде. Бу җәһәттән якташлары, актанышлылар игътибарлы булып чыкты. 2000 елда ук Актанышта Әлфия Авзалова исемендәге төбәк ара җыр конкурсы оештырылды. 2018 елда әлеге конкурс төбәк белән генә шикләнми, халыкара фестивальгә әверелеп, җырдан тыш хореография, нәфис сүз номинацияләре белән баетылды. Ул елны Лилия Хусаинова белән Илнар Миранов җырлавы, Зөлфия Шәмсуарованың нәфис сүз осталыгы иң югары бәя алган иде. Беренче фестиваль көткән өметләрне бик үк аклап бетермәде. Хәтта жюри әгъзалары тарафыннан күбәләкнең канатын сындырдылар дип шәрехләнде. Югыйсә фестиваль программасы белән лауреатлар Мәскәүдә дә, чит илдә дә чыгыш ясады. Оештыручылар эшләмәгән кеше генә ялгышмый дип Әлфия Авзалова исемендәге фестиваль конкурсның 2019 елда икенчесен игълан итте. Сайлап алу турлары узды. Әмма дөнья күләм пандемия үз чикләүләре белән бары тик быел гына Әлфия Авзалова исемендәге икенче фестиваль конкурс кабат яңартылды.
Әлфия апа репертуарындагы гарәп җырын жюри әгъзалары Сәйдә Мөхәммәтҗанова башкаруында ишеттем. Әлфия апаның зур осталык белән Казах, Азербайҗан, Гарәп, Һинд, Кытай җырларын башкарганын беләбез. Ә менә үзбәк кызы Фарангиз Исмаеваның саф татарча Әлфия апа репертуарындагы җырларны башкаруы фестивальнең ачышы булды. Ак чәчәкләр кебек кар ява, хәтерләтеп ямлы магишән. Мен juda xursandman shu konkursga qatnashganim uchun. Organizatorlarga juda kattakon rahmat deyman. Zulfiya opaga rahmat deb tashakkur qilaman. Әлфия Авзалова татар халык җырларын эстрада стилендә башкаруны башлап җибәрүче. Халык киләрен заманча итеп, нәкъ менә ул җырлый башлый. Яратам дисең син, шуның өчен бар дөньямны онытам дисең син. Юбергәм син онытма дөньяны, шул дөньяда мин яшим бит, онытма син аны. Bu konkursның bir бик зур кыйммәте, мин конкурсларда күп утырганга күрә конкурсларны чалыштыралам. Менә Әлфия апаның иң катлаулы җырларын алганнар. Аның Әлфия апаның бар шундый репертуарында җырлар дөнья уровенендә, дөнья тигезлегендә чалыштыра торган мировой стандарт дип әйтәбез инде. Әгәр дә Әлфия Абзалова яшәгән елларда безнең тимер капкалар чит илләргә чыгу мөмкинчелеге булса, ул Тина Тернерлар, Марима Теллер дәрәҗәсендә безнең милләтне дөньяга чыгара алырлык тавыш. Чөнки монда тембр гына түгел, монда аның акылы, аның тавышы, аның җырга мөнәсәбәте һәм ул җырны ничек әсәрне ачу таланты Әлфия Абзаловада беркем белән дә чагыштырып була торган түгел. Моны бер генә нинди дә югары уку йорты бирми. Моны фақат Әлфия Абзалованың баш мие, аның таланты, аның тавышы гына бирә ала. Менә шул иң авыр әсәрләрен алып җырлаучылар бар. Әлбәттә инде Әлфия Абзалова дәрәҗәсендә. Чөнки Әлфия апа аны 40 елдан соң җырлаган булырга мөмкин. Ә бу әле яңа сәхнәгә баскан. Шулай да ул аны ала, җырлый, Әлфия Абзалованың исемен мәңгеләстерү өстендә эшли. Чөнки бу Әлфия Абзалова репертуары, бу Әлфия Абзалова конкурсы. Һәм шушы конкурста ул катнаша. Ул үзенә киләчәккә менә шушы баскыч итеп ала. Тавышында шишмә чылтырауы, урмандагы кәккүк тавышы күкрәгеннән ташып яңгырады халкыбызның бәхет, сагышы дип шигырь язган Әлфия апа иҗатына гашыйк тамашачы. Күрәсең, ул кәккүк җырын ошаткан. Газетада да кәккүк кызы дип мәкалә язып чыгалар җыр яңгырый башлаган елларда. Әлеге җырда Әлфия Абзалованың башкару сәләте аеруча ачык чагыла дип исәпли фестиваль конкурсының вокал осталыгын бәяләүче Миләүшә Тәминдарова. Бик атаклы, бик профессиональ артистка. Бердә теге, гади гына инде авылдан килгән кыз түгел ул. Югары җыр остазы ул миңа. Тамашачы соңгы араларда кәккүк җырын Энҗе Шәймурзина башкаруында да ишеткәли. Җырчы буларак әйтәсе килә, Әлфия апаның иҗатына гашыйк кеше инде мин. Мин бик яратам аның җырларын, бөтен җырын беләм дисәң дә ялгыш булмас. Менә 15 яшьтә мин Казан музыка училищесына укырга кергәч, миңа шунда Әлфия апаның бик менә матур җырын, халыкчан, Солтан Габәши иҗат иткән җырын, кәккүк җырын җырларга туры килде. Ул вакытта әле минем музыкаль грамотам да юк иде. Мин менә на слух дигәндәй ул җырны өйрәнеп чыктым. Фестиваль конкурс лауреатларын Әлфия Абзалова үзәгендә игълан итеп бүләкләсәләр, йомгаклау өлеше пирамиданың концертлар залында узды. Лауреатлар һәм тамашачылар алдында сәламләү сүзе белән чыгыш ясаучы рәсми затлар Әлфия Абзалова фестиваленең елдан-ел катнашучылары артуын, яңа исемнәр ачуын теләде. Безнең Әлфия Абзалованың исеме ул алтын белән язылык. Ул безнең легендабыз, ул безнең кабатланмас шәхесебез.
Безнең фестивальләр гына түгел, башка конференцияларда һәм башка чараларда Әлфия Авзалова иҗатына багышланган үтәргә тиеш дип саныйм мин. Икенче халыкара фестиваль конкурска мәртәбәле кунак итеп Актаныш районы башлыгы Энгел Фәттахов чакырылган иде. Оештыручыларны, фестивальдә катнашучыларны җыр бәйрәме белән котлап, уңышлар теләде. Актанышта бирмәсә, татар дөньясына шәхесләрне, әдәбиятына, сәнгатенә тагын кайсы район биргә тиеш дигән сорау куеп, максат куеп, бүгенге көндә дә эшләп ятабыз. Актаныштан лауреат исеменә лаек булучылар елдан-ел артуы да табигый. Ни әйтсәң дә, Әлфия апаның якташлары. Актаныш районыннан килдек, печән өсте биюенә алып килдек. Әлфия апага багышланган әлеге конкурста катнашуны лауреатлар осталык мәктәбе дип атый. Барыбызга да, бөтен катнашучыларга да бик зур мөмкинчелек бирә. Шундый затлы артистлар белән аралашырга, аларның бәясен әлбәттә ишетергә. Минем укытучым Ганил Венера Хатовнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул шушы конкурска әзерләп, безне шушы конкурска сәхнәгә чыгарып бастыручы кеше, ул безгә булышучы кеше. Аннан соң инде жюри әгъзаларына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар безне адекват яктан бәяләп, безгә барыбызга менә шушындай матур бүләкләр биргәннәр өчен. Әлфия Авзалова үзенең төп укытучылары дип Гөлсем Сөләйманова белән Зифа Басырованы атый торган иде. Шуларны тыңлап үскәнгә күрәсең. Профессиональ музыка дәресләрен укытучылары Рәйсә Волкова, Ирма Яунзым. Нәкъ менә Ирма Яунзым аны гомер буе онытмаслык итеп чит телләрдә җырларга өйрәтә. Ике тапкыр үткәрелгән фестиваль конкурста Әлфия апаның кытайча җырын башкаручы булмады. Димәк, анысы киләчәк эше. Зөлфия Нигъмәтҗанова белән Илгиз Шәйхразиев дуэты тамашачы күңеленә уелып калды. Жюри рәисе Салават Фәтхетдинов җырлаганча, сәгать телләре әйләнә шул. Гала-концертта бер сулышта үтте дә китте. Монда бар да җиңүчеләр. Беренче, икенче, өченче бүген чыккан икән фестивальдә, сезнең алдыгызда чыгыш ясаган икән, димәк, ул җиңүче. Әлфия Авзалова фестиваль җиңүчеләрен сызлар да күреп торасыз. Жюри рәисе белдерүенчә, быелгы конкурсның тагын бер яңалыгы финалга чыгучылар бар да лауреат. Иң-иңе берәү генә. Әлфия Авзалова исемендәге икенче халыкара фестиваль бәйгесенең гран-при иясе Алмаз Госаенов. Гран-при иясе Джон Мусин укучысы. Аның тәкъдиме белән Алмаз бер ара Актаныш районы мәдәният йортында эшләп ала. Хәзер консерваториядә укый. Остазы Зилә Сыңгатуллина. Мин җырчы булырмын дип уйламадым. Икенче курста гына үземне тоттым, укый башладым. Тавыш өстеннән эшли башладым. Шуннан гына китте ул. Дөресен генә әйткәндә, Татарстанда фестиваль бәйгеләр күп. Булсын, тамашачыга сайлап алу өчен менә дигән форсат. Бу концертка без бик ерактан Чувашия, Озынкуак авылыннан ирем белән килдек. Без Әлфия апа Авзалованың җырларында үскән кешеләр. Җырларын бик каты яратабыз, җырлыйбыз җырларын, бик каты дулкындыргыч. Без пирамидада беренче кат кына мәртәбә генә концерт буе бергә җырлап, күңел ачып утырдык. Бик каты шады, әйтеп бетергесез. Шундый концертлар ешрак булсыннар иде. Әнә шундый күтәренке рухта икенче фестивальгә дә йомгак ясалды. Безнең әни безнең белән горурланыр дип уйлыйм. Горурланды дип уйлыйм. Ничек әйтим? Менә бүген җылап та алдым инде тагын. Гел әйтәйде, җылак Зөлфия дип әйтәйде. Чөнки минем күңелләрем тула, беләсезме? Шул хәтлек матур үтте минемчә концерт.
Чыннан да, үз җырларының яшьләр телендә тибрәлүен, җырым тагын халкыма кайтты, җыр исән, моң исән дип рухы сөйнәдер. Әлфия апа соңгы концертларын тәмамлаганда «Онытмагыз мине» дип саубуллаша иде. Әлбәттә онытмыйбыз, онытырга хакыбыз юк. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.